Сабантуй сәхнәсендә берсеннән-берсе матур җыр биюләр, милли киемдәге сылу кызлар татлы чәкчәк белән кунакларны каршылар. Татарстанның кунакчыллыгын, милли уеннарын, татлы ризыкларын Лаеш районы тәкъдим итә. Свердловск өлкәсе губернаторы Евгений Куйвашев белән Башкортстан Кырылтайы рәисе урынбасары Тамара Тансыкхужинага бу нигъмәтләр турында Рөстәм Миңнеханов шәхсән үзе сөйли. Күңелле уеннарда һәр кем үзен сынап карый ала. Менә Свердловск өлкәсе губернаторы күзләрен бәйләгән килеш чүлмәкне бәреп төшерде. Сабантуена илнең төрле төбәкләреннән 20 меңнән артык кунак җыелган, 30 гектарга якын мәйданда милли бәйрәм гөрли. Исәнлек, саулык, бергә булыйк, көчле булыйк. Һәм татар халкы өчен, татар халкы гына түгел, бөтенебездә монда кунак. Бу иң яраткан безнең бәйрәмебез. Сезгә һәммәгезгә дә шушы бәйрәмгә килгән өчен оештырган кешеләргә рәхмәт. Барыгызга да исәнлек, саулык. Бик зур рәхмәт. Уралда төрле милләт вәкилләре яши. Халык саны буенча татарлар 2нче урында, биредә 140 меңнән артык милләттәшебез гомер итә. Татар мәктәпләре, иҗат коллективлары эшләп килә. Без бергәләшеп кичләрен җыр белән шигенәбез, бәйлибез, өрлибез, кул эшлибез. Шуңа күрә биредә куелган, күргәзмәдә куелган әйберләр барысы да үз кулларыбыз белән эшләнгән. Очень благодарен нашим друзьям. Мин Татарстан һәм Башкортстан вәкилләренә рәхмәтлемен. Алар монда үзләренең милли мәйданчыкларын оештырган, гореф-гадәтләрен, мәдәниятләрен тәкъдим итәләр. Бу төрле халыкларның очрашу, аралашу бәйрәме. Мин Татарстан һәм Башкортстан вәкилләренә рәхмәтлемен. Алар монда үзләренең милли мәйданчыкларын оештырган, гореф-гадәтләрен, мәдәниятләрен тәкъдим итәләр. Бу төрле халыкларның очрашу, аралашу бәйрәме. Спасибо за теплый прием. Урал Сабантуенда хезмәт уңганнарны хөрмәтләделәр, ә көрәш батырына бүләкне Рөстәм Миңнеханов тапшырды. Абсолютный батыр получает приз президента Республики Татарстан автомобиль. Татарстан алга табада Свердловск өлкәсе белән эшлекле мөнәсәбәтләрне ныгытырга ниятли. Бу хакта Рөстәм Миңнеханов белән губернатор фикер алышты. 2024 елга кадәр булачак төрле чараларны килешү белән расладылар. Алга таба Татарстан Свердловск өлкәсенә КАМАЗ автомобильләрен, суыткыч һәм медицина җайланмаларын тагын да күбрәк сатарга җыена. Хәзер ике төбәк арасындагы товар әйләнеше 20 миллиард сумнан артып китә. Свердловск өлкәсеннән Илдар Сафиуллин, Әлфия Габдушева, Салават Кыямов, Яңа Гасыр каналы.